Руслан Харисов! Хайырлы кеш, тамашашы, хайырлы кеш, телевизор караучылар, хайырлы кеш, яршалла! Әйе, дуслар, 5 ел дәверендә ул Татар лигасының туган җирендә яршаллыда үтә. Тик бу елны гына аны ниһаять бөтен Татарстан күрәчәк. Татарстан гына түгел, бөтен җир шары. Чөнки ТНВ-ны дөнья күләм күрсәтәләр. Барысыз да карыйсыздыр ТНВ-ны, әйме? Бүген ТНВ гына түгел, бүген безнең 2 кубок булачак. Беренче кубок Ильяс Хасанов истәлегенә багышланган. Ул инде ул кубокта яшь, талантлы командалар катнашачак. Икенче кубок Фарида Якубовна Таштабанова исеменә багышланган. Анда тәҗрибәле, танылган командалар катнашачак. Алар барысы да минем артымда. Әйдәгез аларны алкышлыйбыз, әз генә көч, куәт бирик аларга. Инде уенның нәтиҗәләре, җиңүчеләрен билгелиләр безнең жюриләр, безнең гадел жюри. Кемсең бүген жюридә? Чаллы шәһәре башкарма комитетының мәгариф идарәсе башлыгы Хуҗин Рөстәм Ниясулла! Татар мәктәп ШТК лигасына нигез салучы, аның беренче редакторы, аның беренче администраторы, оештыручысы Айрат Тагиров! Бу егетне инде барысы да белә, Чаллыда гына түгел, барысы рэп яраткан кешеләр белә инде. Әлбәттә, йоу бро дип эндәшәләр аңа гел, мин аңа әйтәм, Шәкүр! Шәкүр! Дәвам итәбез. Татар лигасының иң беренче алып баручысы. Иң беренче, уртадашма утыра, ул миңа каршы, карый мине, тыңлый. Иң беренче алып баручысы, дусты, Татар лигасының дусты, һәм 2 тапкыр чемпион исемен яулаган. Ул әйтте 2 или 3, шуңа күрә 2 дип әйтәм. Ато аннары әйтерләр алды ул дип. Айрат Бәдретдинов! Татар лигасын оештырган, аякка бастырган, безне үстергән Фәридә апаның өлкән кызы Таштабанова Регина! Жюри белән таныштык, командалар белән танышырбыз, аннары соңрак. Һәм инде башлап җибәрер өчен мин бу сүзләрне әйтергә тиеш. Тәк, такымнар, без булдырабыз! Алкышлар белән узатам такымнарны, рәхмәт. Әйдәгез, все. Әйдәгез, китәселәре килми. Инде әлбәттә гадәттәгечә уен алдыннан, командалар чыгыш ясаган алдыннан мин инде әлбәттә рәхмәтләр укыйм. Сез инде алкышлап шулай каршы алыгыз. Рәхмәтләребезне без әйдә Шаяр Татар лигасының оештыручыларына белдерәбез. Беренчедән, Татарстан Республикасының Яшьләр эшләре министрлыгы. Яңа гасыр телерадио компаниясы. Татарстан Республикасында яшәүче халыкларның татар телен һәм туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре буенча Татарстан Республикасы рәисе каршындагы комиссия аларга айрым зур рәхмәт әйтәсе килә. Ярый, әйдәгез, уенны башлап та җибәрәбез. Әзермесез? Башлыйбызмы? Түбән Кама шәһәреннән килгән такым каршы алыгыз. Адымнар мәктәбеннән Каймак такымы! Кымында идеке, Каймак биреде, кымында беренче, КВН сөюче, кымында ути-пути, без Чаллыда, Дуслар, туктагыз әле. Монда бит кемдер җитми? Туктагыз, мине оныттыгыз. Син кая йөрисең? Автографлар биреп йөрдем.
дуслар, ауыз қырыңыз сыр. Тукта, ул бит инструктаж дәфтәренә имза куймаган иде. Ул шуны автограф дип уйладыр. Біз башлыйбыз. Икеле капчыгы беренче тапкыр бишле алгач. Қойдан күшірдің? Үзем эшләдем. Әкият сөйлеме. Синең каршыңда икеле алышы юк хәзер. Кем белән сөйләшкәнеңне онытма. Қарға болып туғаш. Қорқылдарға ғына қала. Һәр спорт ярышында шундый әни була. Хәерле көн, җанатарлар! Бүген безнең спорт ярышында 30-нчы һәм 130-нчы мәктәп балалары катнаша. Аларга уңышлар теләп калабыз. Старт! Әйдә, улым, мен сен ашанам, сен булдырасың, сен мен ашанам. Игътибар! Әйдә, улым, әйдә. Марш! Әйдә. Әни, мин бит хәзер соңга киләм. Уф, Аллам, атаңа ышарсаң да ышарсың инде. Балалар байнанчылыгында. Сәлем. О, сәлем! Кем килгән монда? Синең исемең ничек? Мансур. Бу матур малайның исеме ничек икән? Мансур дим. Әйт әле әниеңә, Мансур мин, Мансур. Әни, ул Мансур. Мансур. Кара әле ничек тиз дуслаштылар, агу-агуны әйтәләр. Агумы син, агу! Яра, уйнагыз. Бу нәрсә? Ничек хәлләрең? Нидә булыклар бар? Беләсеңме, мин бит әле режим белән яши башладым. Иртән торам, ашарга пешереп куям, үтеклим, юам, баланы ашатам. Әтисе кайтуына ашарга әзер. Ялганчы хатын, мин уятмасам, кичкә кадәр йоклыйсың бит син. Аннары тора да терек сериалларын карыйм. Минем дә шулай. Нәрсә булды сиңа? Ку-ку, ат, ку-ку. Нишли бу? Бик кызык уен дип уйлый ахрысы. Әйдә, син дә кел инде. Нәрсә, хәлерең ничек соң? Беләсеңме, мин бит быел юләп ураза да тота алмадым. Ник? Ниятленәм, әниясен бирәгә ашады. Мин ай буе тоттым. Ничек булдырдың? Минеке ашатырга оныта иде. Ярар инде, безгә китәргә кирәк. Бассейнга суган булсак, тренер ушачак дип куркабыз. О, каны туяла барабыз. Дуслар, Татарстанда КВН лихорадкасы башланды. Сак булыгыз. Вакыйгалар үзәгеннән махсус репортаж белән Кайма командасы иде. Әйдәгез көчлерәк алкышлыйбыз Түбән Кама! Адымнар! Әне, карагыз әле. Каймак токымы плакат белән. Әтиәниләрдер инде. Әйме? Машинада килдек бит, нәрсә эшлисең? Плакат белән чык. Молодцы, дөрес. Шулай кирәк, без дәвам итәбез. Баштан дәрбәттә киләсе токым чыгыр алдыннан безнең партнерга рәхмәт укыйм. Безнең партнерыбыз Татарстан Республикасының Шаяннар һәм Тапкырлар оешмасы, аларга алкышлар. Шулай ук безгә, аларга, без барыбыз да шул оешмада. Киләсе токым бу составта шаярт сәхнәсендә беренче тапкыр чыгыш ясый. Шоллыдан килгән дип әйтимме, бердән-бер токым. Шоллыдан бердән-бер токым. Күз алдына китерегез. Каршы алыгыз 41-нче мәктәптән Мәдис FM токымы. Сәлам дуслар, сезнең алдыгызда Мәдис FM КВН командасы. Әйдәгез танышып китик. Бу безнең Әмирә, Данияр һәм Асыляр. Бу безнең Данир. Ул 3 ел буе безнең командада звукач булган иде. Безнең звукооператор юкмыни? Бар, ләкин ул бышыларны яратмый. Ә мин
Миләүшә, Мадис ФМ, әйдәгез башлыйк. Башлыйк! Ayılap karap, kurtardım balga karap. Uzayındı yaş ömürler, telefonlarga karap. Класслар расписаниены карыйлар. Так. О, 9 А. Биш дәрес. Е. 9 Б. Жиде дәрес. Әбәу, 9 дәрес шимбә көнне. Соңгысы физкультура. Кем бу расписаниены ясый? Оятыгыз юк. Карале, нишләп безнең физрук кутыра ул? Саный белми ул. Биш дәрес анда. Ayılap karap, kurtardım balga karap. Uzayındı yaş ömürler, telefonlarga karap. Автобуста булган хәл. Так, ищу тебя шилны. Миңа бүген автобуста бер егет ошады. Кемнең аның номеры бар? О. Нәрсә әйе, тор әйдә, кыз басып тора, син утырасың. Гафу итегез. Ayılap karap, kurtardım balga karap. Uzayındı yaş ömürler, telefonlarga karap. Күз алдыгызга китерегез квадроберлар. Кызым, кил монда, әйдә сөтле чәй эчәбез. Син өстәлдә эчмәйсең бит әле. Әни, син нәрсә? Квадроберлар сөт кенә эчәләр бит. Сөтен генә эч. Әни. Уф, ярар, асыл яр кызым, кил монда. Асыл яр түгел икән, Сиамашка исем килешә. Бар, сөт алып кайт әле. Бар. Ayılap karap, kurtardım balga karap. Uzayındı yaş ömürler, telefonlarga karap. Күз алдыгызга китерегез Салават Фатхетдиновның өендә. Әлисә, кушале миңа Элвин Грейна. Бу музыка түгел. Алайса, кушале миңа Салават Фәтхетдиновна. Сез чыннан да бу тавышы шишмә кебек яңгыраган, җанга шифа бирүче Татарстанның иң яраткан җырчысын тыңларга телисезме? Фәрит Яхшимбетов. Инсаф Хабибулин. Баянда Альфред. Ayılap karap, kurtardım balga karap. Uzayındı yaş ömürler, telefonlarga karap. Ахырда сезгә бер ике сүз әйтергә тели идек. Яратыгыз һәм бер кайчан кайгырмагыз. Рәхмәт, Мадис ФМ. Рәхмәт! Ayılap karap, kurtardım balga karap. Uzayındı yaş ömürler, telefonlarga karap. Әйтәм бит, каушыйлар, но молодцы! 41-нче мәктәп! Яршаллы! Менә шулай, Яршаллыдан Казан шәһәреннән Хади Такташ исемендәге 27-нче татар гимназиясеннән теге ни тахымы каршы алыгыз! Сәламлибез һәммәгезне, шатбыз сезне күрергә. Шаятырга сезне килдек, без тегени сәхнәдә. Вирус шикелле йөрибез, көлдерәбез сезне дә. Мәскәү түгел, Кытай түгел, Made in Татарстан. Сәлам! Ниһаять без чалыда! Без Казанның 27-нче гимназиясының укучылары. Әйдәс танышып китик. Алия, Адель, Руслан, Әмир. Гүзәл, ул 4 эшне бергә эшли ала. Ничек инде? Менә карагыз. Гүзәл, син косметикасыз бигрәк гүзәл түгел икән. Белгәнебезчә, монда миниатюралар күрсәтергә кирәк. Әзерләдегезме? Мин әзер. Күз алдыгызга китерегез Илназ Сафиуллин синоптик. Бәхетле, мин рәхмәтле. Мин Дубайда, сез Дубакта, сизәсезме? Сезнең каршыгызда Мистер Мини. Мистер А. Мистер Тюра. Китер! Берәү, икәү,
Yalnızım kaldırma. Көз алдыңызға кетіріңіз, тіші қоқшыған малай әтсияна ердем сұрап келген. Әтті ул тыш түгел. Алдан әйте алмадың что ли, ә? Yalnızım kaldırma. Şavurdav, düşürmen eşime. Көбігіз біләсіздер, шей күні мәктеп балары официант болып ішке орнашалар. Көз алдыңызға кетіріңіз Нурминскінің тойында. Официант, şey getiriniz hele. Үзіне алып кел. Siz bugün üşüysüz mi? Yok. Üşemezseniz akşa elekmeyin. Biz bulayda төләп кердік. Давай, Нурминский! Yalnızım kaldırma. Şavurdav. Көз алдыңызға кетіріңіз Трипоросенко әкетін Түркияда түшірген болсалар. Тек, мен аңламадым. Сіз не ішләп менен қурықмыйша мұнда көңіл ашып бей басып тұрасыз. Мен бе сізні ашайым? Biz bit Türkiye'de. Biz halal түгел. Yalnızım kaldırma. Şavurdav, düşürmen eşime. Bizga isimler керек түгел. Алар bizde бұлай да бар. Хөрмәтле тамашачылар. Сізден керек алқышлар! Ем. Йоу! Ағам. Келдік мен әшалыға, сәхнәдә шаяртырға. Тегені командасы бары тек Аллағына. Адел, Алия, Руслан, Амир, Гүзәлина. Тамашачылар, чау бомбина! Сезнің қошыңыза тегені командасы еді. Рәхмәт! Алқышлар тігіні Қазан шәһәрі оқушылары зор рахмет аларға. Девам етеміз келесі тоқым Тукай районынан. Тукайларында бар ма? Тукай районы. Молодцы. Тукай районынан Суық су тоқымы. Әйтім ме қойсы ауылда? Суық су ауылы. Суық су тоқымы қаршы алыңыз. Сіздің алдыңызда Суқсудан шын ауыл командасы. Қарағыз, яңа зал! Даже уты бар! Идені дегін, тоқтасы шірік түгіл. Микрофонны дашли. О, түбесі де бар. Юғаның қайдар ойнамайынды, бізде де бар ол. İştesizmi? DJ-yi da бар. Көресіз ме жюри отыра? Біздікі де отыра. Біздікі залда түгіл бет. Міне сіз ойлағансыздар, ауылдағы кішілер шынды жоқ. Жоқ! Сіздің шалыда Московский, Мира, Суимбике ұрамнары бар, а бізде ол біреу гіне центральный ұрамы. Кстати, біздің де хобби-хорсинг бар. Әне, Ильфет абай. Әйе, ол отын юғалтқанда тертесін өзі көтеріп жүрі. Данил қойнап шықты, башлаймыз! Ортқа. İte yürek, ite tizrek, ite yürek. Sinegine kürgen sayıp. Көз алдыңызға кетіріңіз, әбі ошарға пішірі. Әбі мен қойттым. Әбі, ошарға пішті ме ол? Қалым, тау 5 минут. Ярар шақырырсың.
булган хәл. Кемдә йөзек сикереп чык? Ха, сен бүгін ине жиштырасың! İte yürek, ite tizrek, ite yürek, sinegine kürgen sayı. Ишек алдында булган хәл. With the freestyler. I got to throw on and go on. You know I got to flow on. Select us on the radio. Карчык! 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 Нәрсә булды? Отқа парализ соққан! İte yürek, ite tizrek, ite yürek, sinegine kürgen sayı. Көтәклектә булган хәл. Нинди тавыкны ашка алыйм икән? Паспорт, полис. Полиция келсе, сіз мені көрмедіңіз. İte yürek, ite tizrek, ite yürek, sinegine kürgen sayı. Ахырда үзебезнең яраткан кешеләребезгә рәхмәт әйтәсе килә. Никита, мин сине яратам. Алия, мен сені яратам. Элиза, мен сені яратам. Илмир, мин сине яратам. Сұқ-сұқ көвен командасы, рахмет достар. Yıpaz yuvarı, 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 istemeni kabaklar. Alkışlar суық су! Ильяс Хасанов исеміне бағышланған кубокны тәмамлый. Мамадыштан келген шулай мәктәп оқушылары Изи тоқымы. Қаршы олығыз! 2024 ел 25 ноябрь Шоллы драма театры. Қаршы олығыз! Изи командасы! Команда біздің составын июнған ешер бизи Яңа үрлер яуларға деп шоллыға елді изи Элексәң ұшқынам дейме біздің тікке қормаққа Мамадышта өсіп келі жай болмаш биш бормаққа Исәмісі сіздің қаршығызда Изи тоқымы Сізні біз сахнеде үшеу Лекен мектебі біз үшін бұл 30%. Искендер, 70% қоя. Ник, оны бит залда отыра. Әйдәз, босығыз әлі? Босығыз. Міне алар, міне. Яра болды, рахмет, отырығыз. Отырығыз дейм. Искендер, нишлисің, сен бұл бит біздің английский оқытушысы, ол бит татарша аңламай. Эй, точно. Sit down, please, Гүлнара Мансуровна. Көптен орнына отыртасы келген диндан, рахмет. Достар, білесің, біз вообще на изи. Бізге мұнда келерге целый бір автобус берділер. Лекен қалғандар гостиницада қонғанда, біз автобуста қондық. Яра, достар, білесің, міне зал нешіктер суынып кетті сыма. Қыздырға керек еме? Gitti! Şəpləri, qadar yaşları, alığa barabız, birgə biz buldurabız. Өз алдығызға кетірегіз бірінші крашын хакера. Пожалуйста, бұлышығыз әлі. Әміне бұл еду татар сайтын ошалмен кодын білмезсіз ме? Бұлышығыз. Қазір, білем. Айдекіз. Бомбралашу еду татар сайтларына ошылсайды, О, болды бет, бек зор рахмет, еме, бек зор рахмет, сау болыңыз. Ней, ұнытқаным меңа госуслугенді ошалмысың, пожалуйста, срочно бет бұл, срочно. Ансезірек өтеншерек, едік. Радиация Сыны Святого Духа. Şəpləri, qadar yaşları, alığa barabız, birgə biz buldurabız. Достар, намынды темплар білем біз жеңмейшек біз. Yok. Шуның үшін мен нақсыз қонақ болып келдім. Қоршолығыз Татарстан Республикасының рейсі Минниханов Рүстем Нұрғалиұлы.
шли исеммесез мөхтәрәм ватандашлар, дорогие татарстанцы, дәүләт рәисе буларак мондый истәлекле мероприятияне калдыра алмадым. Кстати, бездә күптән түгел бер-ике үтте бит, икенче елга Алла бирсә, Чаллыда уздырыбыз. Бер-ике дигәннән, бер-ике сүз шул темага, ну типа бер-ике сүз, поняли прикол? Менә без бик озак уйладык, бразилисләргә нәрсә күрсәтергә дип, алар безгә 30 ел сериалларын күрсәтсәләр, без Рубин уенын күрсәтербез, тоже елата. Менә индусларга коровка конфите белән сөтле чәй эчерттек. Ну, коровка конфите, индуслар, поняли прикол тоже? Кытайлар и так чувствовали себя как дома, бездә бит бөтен нәрсә китайский. Аннары шоллы халкы менә юллар әшәке дип зарлана. Не знаю, вроде нормально бит. Но мен, конечно, вертолетта килдем, ансы да бар. Менә монда бит шибәр кызлар, егетләр, кызлар тора икән. Давайте инде жюри, аларны поддержать тек, тем более монда ярдәмче булганда. Давайте, ямыгыз, не подведите. Изи, сезгә алга, уңышлар, озак сөйләп тормыйм. Әйдәгез, тамамлыйк изи. Easy, tamam. Алкышлар Изи Моматыш һәм Татарстаныбызның рәисе. Хәзер каршы алыгыз, мишәрләр бармы залда? Яртылаш? Кайсы яртысы синең? Рэпер яртысымы или? Че. Ярый, каршы алыгыз, бу ярышны башлап җибәрәм. Ширмешән районыннан безнекеләр такымы, каршы алыгыз! Бүген бездә зур уен, без Чаллыда кыздырабыз. Әйдә бергә син шаяк, без әлбәттә булдырабыз. Чаллы! Сәлем! Бүген безнең белән Ширмешән районының танылган продюсеры Ринат Гарифуллин. Булды, аның халык таныштырмасаң да, мине барыбер барысы да белә. Кем белсен инде сине? Ничек? Исемем белән белмәсәләр, проектларым белән. Бер җегет гармон сайлы җыры бар бит. Ул егет бит мин. Әнә килә автомобиль, дигән нәрсә мишки. Рульдә бит мин. Күбәләгем, түгәрәгем, ул вообще шакмак иде. Зөләйлә төркемен беләсезме? Зөләйлә төркемен. Зөләйлә бит, Ләйләсе бит аның мин. Монда нишә бирисең? Сездән йолдыз ясарга килде. О, кызлар, продюсер монда булганда әйдәгез үзебезне күрсәтәбез. Башлыйбыз! Көтүдән үзе кайта торган сыер бүген игә кайтмады. Төнге 2 гаиләдә. Син кайда йөрисең, Кукуруз басуына кергәнем, адаштым шунда. Туктале кызым, бар кирип ят, иртәгә сөйләшербез. Монда көтүдән сыер кайтмады әле. Күптән түгел Госдуманың ашханәсендә обед 150 сум гына дигән хәбәр таралды. Күз алдыгызга китерегез шул ашханәдә булган хәлләр. Сездән 170 сум. Ой, миндә 150 генә. Әйдәгез берәр саны алып әле. Лобстер 25 сум. Йо, лобстерны калдырабыз. Икра. Соң 15 сумнан нәрсә үзгәрә инде калдырабыз. Ага, 5 килограмм алдыгыз шул. Карабыдай 70 сум. Карабыдай, әйе шул бәяләр артты хәзер карабыдайга. Әйдәгез булай әйтәбез. Мин сезгә һәр 150 сум бирәм. 20-сен аннары кертәм. Беләбез, без сез депутатларны башта вәгъдә бирәсез, аннары үтәмисез.
Тукта, тұткарлама ширатны. Қойсыз біздачи? Hashtag Dobega. Тизден закон шығып, квадроберларының әтиенілерін түрмеге отырташақлар. Бірінші суд. Аңладың ма ғайыбыңны? Мяу. Үстегіз бұларға тағын 3 ел. Зинқарға фуйтығыз. Біз аны тәрбиелейшек, біз шылай бідемсі. Ярар, бұл елі кесетігіне. Кім баранда тағын, әйді алып кірігіз. Жибәрігіз. Мен бит квадробер түгел, мен аниматор. Hashtag Dobega. Оштансың. Туктағыз инді. Өзігіз білен күштен әшлерді алығыз. Сәлем. Үстелден болон белішіне қатлі алушы Фериде. Ну, сәлем. Сатылған виноград жеуші Сония. Үстелден сиекке қатлі оласың бит үтіме дейіп. Өзіңнің үтің yok. Өзіңні біл, ашны да, бәлішні де, қатықны да бір пакетқа тейсің. İşte bu tala ol. Bilesin kilse, min tüben işte in tizi. Mine hatta pilisostu birteler. Мен юғарыштан, қазір білебіз енді кімнің қолы тезірек. Бәлішті бі қойы. Sıyırlar su içkende, bazaular baz yağlı. Evvel işte virandadaydı. Hashtag Dobega. Ozaqda indi, şulay деп әйтесі келе. Қаршалығыз сәхнәбіз түрінде Татарстанның һәм Башқұртстанның халық артисті Салават Фәтхетдинов! Sizlerden anekdotu iske düştü. Oy bunda kızlar malay. Siz tuşu şirmişenlik mi? Atı birinin Grek, tanın Üzbek. Yarar. Benim tarafımda prodüser звает şirmişenden. Ренат Раисович. Саузакишди, помогите, поддержите своих bizniklerde demetem. Никак проблем, келем, поддержу. Мен да өзінің кім екенін білмеймін, мәләкентігі Раисович дейші зұр кішірдір, шуа көре. Ералысы шулай, қырбәлі жүрей. Мен енді білмеймін, да зәки шықты дегешті оптырап тұрбағыз, барлық командалардан бір тегіз, рәхатләніп сурет етегіз, шуа көре, біздікілер бірінші бұдырға дейш. Келештік бі, бақа-бақа, рәхбәт. Sizning için biznikiler rəhmət. Ya hoş savu, mene kitem indi, kitem senin zəngər gözlərindən, kitem indi büyük. Alkışlar, bişerler, şerimşen. Qarşı alığız, Sobadan Sobaleta toqımı. Selam şollu, biz Sobadan Sobaleta KVN komandası. Kızlar, yigitler, var mı bizden birer mezek? Жыр бар. Маншы. Мен маншы түгіл, мен Милеш. Маншы Милеш. Мәхәббәт турында. Киеміңні жида портай дейіп әйтем иреме. Өзің дурак, онаң тупой бар, көренме көзіме. Маңғайға бергеш, мен шондық тынышландым. Иремнің святой екенін тішсіз қалға шаңладым. Яра. Болды, жетті. Өзім біле таныштырып кетейім әлі. Мен Олеся Макфуровна. Әлей команданың жетекшісі.
КВН белән башка шәһәргә барганда мин аерым бүлмәдә йоклыйм. Чөнки мин җитәкче кеше. Минем аерым апартаментлар. Мин җитәкче. Ничего себе, Алисия апа, бигерәк матур әйтеп сөйләттегез, згырлыйм дигән сүзне. Ява узыңа. Савалетта. По праву флангу техничный комбинационный КВН. Кем әйтмешли тики-така. Let's go! Әнисе улын урамда бер кыз белән үбешеп торганда тоткан. Нишләүң бу? Син нәрсә уялмыйча шәһәр уртасында көпә-көндез үбешеп торасың? Мин бит сине ипи алырга җибәрдем. Ипи булмады. Бу пирожок булдымы? Бу бит прокурор кызы. Утырталар бит сине хәзер. Нәрсә? Әтиеңне сагындыңмы ни? Китәсең бит хәзер ортыннан. Менә хәзер нишлим инде? Каян алдың шунда алып кайтып куй. Видео яздырып гафу үтен. Ивар, ипи ал. Бар шундый рестораннар берничә банкет залы белән. Аларда бер юлы берничә мәҗлис үткәрелә. Күз алдына китерегез, банкет артисты залны бутаган. Кадагай, сен бит хәзер кош чыга дигән идең. Менә шундый гарип каз инде күрәсең. Суеп та тормаганнар. Ярар, кадагай, юкка кайгырма син. Туйдан соң үзем алып кайтып китәм. Син тынычланасыңмы, юкмы бүген? Юк, мин бит сине ипи алырга җибәрдем. Энни кибетте ипи юк. Син совсем тупой, что ли, ула? Бу бит депутат кызы. Зачем вы ругаетесь? Вообще-то Анвар обещал на мне жениться. Да, Анвар? Да, диген? Нет. Иге кайт! А мне что делать? А тебе ничего не надо делать. У тебя уже папа все сделал. Иди, кайфуй. Без бу уенга бик каты әзерләндек. Шолы шәһәренә килгәннән бирле мин 3 көн йокламадым. Каты әзерләндем, 3 көн йокы күрмәдем. Ничего себе, Алисия апа, бигерәк матур әйтеп сөйләттең син, салыштырам дигән сүзне. Ява узыңа, бетте. Сезнең каршыгызда Саба районыннан Сабалетта КВН командасы иде. Рәхмәт! Саба Сабалета, алгышлар! Фәридай кубының исеменә багышланган кубогыбызны тәмамлый. Казан шәһәре, Казан Федераль университеты филология һәм мәдәният ара багланышлар институтыннан, Татфактан, Дилүс улы токымы. Каршы алыгыз! МГУ – это университет, который окончил каждый третий в списке Forbes. МГУ ждет новых абитуриентов. Обучение всего лишь 500 тысяч рублей в год. Сәлем! Барыңызға да сәлем, менің исемім Дилияр һәм мен Татфактан. Әйе, мен бір өзім шығыш ясым, дұрысын әйткәндә менің команда бар еді, ләкин зяпта шығыш ясыбыз дигәч барысы тайдылар. Әйе, миңа жеңіл деп ойлайсызмы? Менің да конкурентлар бар, менә. Бұл менің бәләкәй сіңлем. Әйе, аның ойыннарын әне ешірақ қарай. Мен көмір бойы бір өзім, менә бұл мен мәктәптә. Әйе, менә бұл мен Шәкүрнің концертында. Йо, бұл ялғышлық түгіл, анда шынап та кішілер ермей. Шәкүр дегеннен эстрада яңалыкларына күшәм.
Барсмеди Элвин Грейдан туған яқ жыры үшін миллионлаған штраф һәм гөмір бойы бушқа шығыш жасарға сұрай. Туған яқ жыры үшін. Ник бәйләнәсіз сіз аңа, ул бит Башкортостан турында жырлый. Минем бар музыкаль блог, күз алдыгызга китерегез. Нияз Жалялов Зяпка килгән. Яшисілер килә, яшисілер. Фирдус Тамаев птицефабрикага эләгергә тели. Мин бит ялгыз торнам. Әйе, күз алдыгызга китерегез, попны ширкәүдән куганнар. Соңғы қыңғырау шыңғылама, йөрәк барып ғүмірләр үтә, ай-ай бәхет көтә. Әйе, бу артистлар чынлап та бик сәйер, хәтта аларның жырларына мультиклар ясарга була. Һәм мин ясадым, мультжырлар, карагыз. Мульдерлар, мульдерлар. Кайсы кайында, кайсы син? Мульдерлар, мульдерлар. Мені шулай үтә, уфтаныма, уфтаныма, уфтаныма. Мульдерлар, мульдерлар. Алар сине табу. Мульдерлар, мульдерлар. Яшап калыйк, янып калыйк. Мульдерлар, мульдерлар. Аккоем, син яша. Мульдерлар, мульдерлар. Якка юл тотамын, туган як. Мульдерлар. Яхшы кәеф бездән башлана. Соңыннан нәрсә әйтәсем килгән иде. Без Шаллы белән бераз охшаш. Чөнки миндә дә бераз комплекслар бар. Һәм шулай ук мин Шаллы сыман текә. Рәхмәт. Сен үзгәрә аласың. Булды җитә, син хәзер үзгәрә аласың. Алкышлар Тилүсулы, Казан шәһәре. Моның белән чыгышлар тәмам, шуңа күрә барлык такымнарны чакырам сәхнәгә. Әйдәгез, тантаналы рәвештә алкышлар белән бүләкләү тантанасы. Хәзер инде без концертыбызның, кубогыбызның нәтиҗәләрен беләчәкбез. Һәм нәрсәдән башлыйбыз? Ярым меңә нәтиҗәләрне. Ну әйдәгез, әлбәттә Ильяс Хасанов исеменнән багышланган кубогыннан башлыйбыз. Беренче номинация булда булсын, әйдәгез, иң шәп мәзәк. Иң шәп мәзәк. Ильяс Хасанов исемендәге кубогын яулый, иң шәп мәзәк. Изи Мамадыш. Алкышлар Мамадыш, Изи, иң шәп мәзәк. Рәхмәт, иң шәп актер исемен хәзер без беләчәкбез, ярыймы. Иң яхшы актер номинациясын яулый Суык су такымыннан кайсы егет? Ну, мин уйлавымча барысы да аңлады. Суык судан теге. Иң шәп актриса. Әйдә, Айрат, хәзер син чык, давай. Ну, КВНда барысы да белә, егетләр кызларны да уйный кайбер чакта. Менә Айрат шәп кызларны уйный иде, минемчә. Хәзер шәп түгел. Было, конечно, барысында да было. Иң яхшы актриса номинациясында Түбән Кама Адымнар Каймак такымы. Әйдәгез, бергә чыгыз инде, конечно, нәрсәсе. Белмим, нигә син микрофон белән чыктың, монда роль уйнарга кирәк түгел. Өченче урынны яулыйлар. Ильяс Хасанов исеменә багышланган кубокта Казан шәһәреннән теге ни? Рөстәм Ниязович. Юк, әйдә, кемне бит? Шәкүр, чык инде фотога төш, Казаннар бит.
Фотоға түш, әлбәтті. Так, икенче урынга кем чыга фотога төшергә команда белән, такым белән? Әйдәгез, Сәрсән Языш, Ильяс Хасанов исемендәге кубогында икенче урын яулаган. Түбән Кама адымнар Каймак! Беренче урын. Айрат, сен шығасың ма? Айрат Бедрединов. Ярар, шулай болсын мә тұт. Беренче урын. Суық су! Гран-при! Ақшалата бүләк 10 мың. Аз бұқымясы кебетінен. Хәм кубок, ярымы кубокны сәхнәгә. Хәм кубокны яулады. Кем? Регина, сен түгел, яуладың икенче кеше, но сен хәзер бүләк итәсең. Әйдә, сиңа диплом берем, и ақша берем. Хатын кызлар ақша ярата бит. Так, беренче урын, беренче дим. Гран-прины яулады Изи Мамадыш! Так, хәзер күчәбез Фәридә Кубны исеменә багышланган кубокка иң шәп мәзәк. Кем? Айда Айрат чык инде, наконец-то, а то сен Айрат артында качып торасың. Иң шәп мәзәк Сабалета Саба! Так, иң шәп актер. Айрат, айда. Сен шәп актер бит. Иң шәп актер, менә монда исеме дә язылган. Хәтта исеме дә язылган. Ринат безнекеләр. Шеремшан. Кызлар. Юк, барыгыз. Ринатның хатыны чыксын. Ничек инде анар әниләреннән ничек күрсәтер? Барыгыз да чыгыз, әлбәттә. Иң яхшы актриса. Әйдә, Диляра, син чыгасың? Диляра дим. Диляра, син мондамы? Чыгасыңмы, Диляра? Юк, мин оял. Моннан гына. Иң шәп актриса Регинш, әйдә. Безнең Сабалета такымыннан Алисе! Җитәкче! Шәкүр. Әйе. Шәкүр 3-нче урын. 3-нче урын Фәридә Якупова исемендәге кубокта яулады. Казан шәһәреннән Дилүсула! Әйдәгез, кім шыға? Кім фотоға түшмәді әлі? Әйдә, Реген, сен матур, сен шибер. Икенче урын! Оқтаныш Нәмәкәй! Хәзер интрига. Интрига, чөнки Фәридә Кубны исемендәге кубокта ярыштылар, катнаштылар, 4 кенә такым булды. 3-нче урынны белдек, 2-нче урынны белдек. Хәзер 1-нче урынны беләчәкбез. Димәк, 1-нче урынны яуладылар.
Biznikiler Şirimşen! Гран-при Фарида Якуповна исемендәге кубогында менә шундый матур кубок ошаган, яраткан төсләре Саба Сабалета! Регина, фотога төшергә онытма. Безнең инеш буенда сайрый гармон сыздырып, өеңдә йокласаң да уятырбыз сызгырып.